Ибне Гомәр Аллаһыннан разый булсын сөйләде. Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи вассалам безгә бер хәл сөйләде. Израильнең 3 улы юлда көчле яңгырга эләгә. Алар яңгырдан мәгарәгә кирип качалар. Алар мәгарә эчендә торганда зур таш ишелеп төшеп, мәгарәдән чыга торган тишекне каплый. Шул вакыт арадан берсе булай ди. Аллаһның ризалыгы өчен эшләгән эшләребезне искә төшереп, Аллаһка ялварып карыйк. Шулай эшләсәк, Аллаһ безгә мәрхәмәтле булыр һәм безне бу бәладән коткарыр ди. Шунда берсе Аллаһка ялварып, үзенең эшләгән гамәле турында сөйләргә кереште. Я Аллаһ, мин карт әти-әнием белән бергә яшәдем. Аларның һәм балаларымның тамагын туйдырыр өчен көтү көттем. Кичләрен өйгә кайтып сөт саугач, мин иң элек ул сөтне әти-әниемә, аннан соң гына балаларыма эчердем. Бер көнне соңга калдым. Мин кайтканда әти-әнием инде ятып йоклаган иде. Сөтне савып кергәч, алар уянганчы яннарында көтеп утырдым. Янымда балалар машинасы килүдән елап йөрсә дә, мин аларга сөтне әти-әниемә эчергәнче эчерүне дөрес булмас дип санадым. Шуңа иртәне көттем. Я Аллаһ, әгәр мин моны синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, безне бу капкыннан чыгар, юлны аш. Егетнең бу сүзләреннән соң таш бераз гына урыннан күчте. Ләкин юл ачылмады. Мәгарәдән чыгып булмый. Шул вакыт икенчесе сүзгә кереште. Я Аллаһ, минем туган абыемның кызы бар иде. Мин ул кызны үлеп ярата идем. Мин аңа якынаерга теләдем, ләкин ул ризалашмады. Авыр вакытлар башлангач, ул ярдәм сорап миңа килде. Шул вакыт мин аңа 100 динар бирәм дидем. Ләкин аларга алмашка, ул минем белән якынаерга тиеш иде. Ул ризалашты. Мин үз эшемне эшләргә җыенганда ул: "Эй, Аллаһның кулы, Алладан курык. Никах укытмыйча миңа кагылма", диде. Мин торып киттем. Я Аллаһ, әгәр мин моны чынлыкта да синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, безгә юлны аш, һәм мәгарәдән чыгарырга мөмкинлек бир. Таш тагын урыннан күчә. Ләкин әле һаман кеше сыярлык юл булмый. Шунда өченчесе булай ди. Я Аллаһ, минем билгеле бер күләмдәге түләү өчен хезмәт итүче эшчеләрем бар иде. Бер көнне минем янга бер эшчем килеп, миңа үземнең хезмәтемә тиешле түләүне бир. Ләкин ул ни өчендер акчасын алмады. Китеп барды. Мин аның акчаларын үз эшемә тоттым һәм яхшы гына табыш алдым. Ул кеше яңадан минем янга килде. Аллаһтан курык, миңа эшләгән акчамны кайтар диде. Мин аңа сыер көтүен күрсәттем. Һәм алар барысы да синеке. Алып кит диде. Ул миңа ышанмады. Син миндән көләсең. Аллаһтан курык, көлмә диде. Мин аңа болай җавап кайтардым. Мин синдән көлмим. Буларның барысы да чынлыкта синеке. Алып кит. Бу синең көтүең. Шуннан соң ул кеше көтүне алып кайтып китте. Я Раббым, әгәр мин бу эшне синең ризалыгың өчен эшләгән булсам, мәгарә ишеген ач, безне коткар. Шул сүзләрдән соң таш урыныннан күчкән һәм юл ачылган. Алар өчесе дә мәгарәдән чыкканнар. Бухари, Муслим. Аллаһыга ышанучы өчен ихлас ният һәм изге эшләрдән дә кыйммәтлерәк ни була ала? Кешенең ниятләре һәм эшләре Аллаһ һәм аның кулы үзе генә белә торган сер. Ниятләр ихлас һәм чын күңелдән чыккан булмасалар, кешенең бар тырышлыгы әрәмгә китә. Чөнки кеше нәрсәгә омтылса, Аллаһ аңа шуны бирә.